Шалтыратып килдем. Чынлап әйтәм, эше күп булса да, мәшәкате күп булса да, коллегалар белән бергә аралашу үзе бер рәхәтлек бит инде ул. Елдан ел алга барыш, елдан ел шәп әйеме, Аллага рәхәт. шөкер. Ә, бер генә дә зарланучы булмадымыни, Гөлназ? Канәгатьсезлек хисе Менә без оештырган чарадан канәгатьсезлек алган кеше юк, хис алган кеше юк, әй бит. Ләкин безнең менә барыбызны да борчый торган бер әйбер, ул инде теге басма басма Матбугат. Матбугат өчен инде дип әйтәсем килә, ул почта мәсьәләсе. Ләкин аны без монда җыелып сөйләшеп утырып кына бер нәрсә эшли алмыйбыз. Ул турыда безнең җитәкчелек тә белә. Аннан соң ул Россия президентына да язылды инде. Гомумән, аны бөтен кеше белә, ләкин әле почта мәсьәләсе хәл ителмәгән килеш кала бирә. Без журналистлар язабыз, эшлибез, күрсәтәбез, ләкин ул халыкка менә почта аркылы барып җитми. Менә шунысы бик кызганыч. Бу бигрәк тә чит төбәкләрдә Чит төбәкләрдә дә, яшәүче үзебездә дә шулай ук, Фаил. Менә үзебездә дә почта мәсьәләсе шулай. Татарстанда да, әйеме? Әйе, бөтен җирдә дә шундый ук хәл. Ул бөтенебезне дә борчый торган әйбер. Менә газеталарның вакытында килеп җитмәве, каядыр менә кайсыдыр район үзәгеннән, мәсәлән, почтадан кибетләргә китереп куеп, шуннан алып китүләре, теге мин бу гәҗиткә язылдым дип язылучыларның. Менә ул әйбер безне борчый. Ләкин болай журналистикага килгәндә, без Аллага шөкер. Ә инде шушы почтадан ерак китмичә, алар белән шап итеп, яхшы итеп кул бирешеп, килешү төзеп, бу эшне җайга салу авырмыни ул, Гөлназ, Фаил, безнең ул конгресс бездән өчен? тора торган әйбер түгел. Шулаймы? Ул Бу бездән тора торган әйбер түгел. Кемнән тора ул, әйдәгез, хәл итик бу мәсьәләне бүген. Почта менә аның җитәкчелеге белән белмим, ансы өстәгеләр, югарыдагылар эше дип әйтим микән. Менә гади редактор, гади язучы өчен ул, гади язылучы өчен ул без хәл итә торган әйбер түгел. Безне хәзер тыңласалар, колак салырга мөмкиннәрме бу мәсьәләгә, Гөлназ? Ничек итеп менә хәзер? Салсыннар иде, теләк Әйдә. шул безнең. Кемнәргә юллыйбыз Менә хәзер безнең? элеккеге шикелле почта хезмәткәрләрен дә хезмәт хакларын да күтәрсеннәр иде. Миңа калса, почта хезмәткәрләре теге тычкан агуы, макарон, карабодай боткасы сата торган оешма түгелдер дип саныйм инде мин. Почтаның үз вазифасы бар. Менә журналистларның үз вазифасы, кибетченең үз вазифасы. Менә шундый вазифа булсын иде. Һәркемнең дә үз эшен үзе белеп эшләсен иде. Профессиональ рәвештә, яме? Әйе, әлбәттә. Дөрестән дә, димәк инде бу өлкәдә, бу сферада әле эшлисе эшләр, димәк, бар икән, барсы да җайлы гына, майлы гына түгел, Түгел. әйе, монысы инде дөрестән дә гомумән бер безнең илебезгә хас булган шундый проблема дияргә мөмкин. Бигрәк тә матбугат өлкәсендә инде, әйеме? Матбугат өлкәсендә. Менә газетларның таратылышы өлкәсендә шулай. Инде матбугатка конкретно күчсәк, бу тема инде без алайса икенче безнең замандаш тапшыруында почта хезмәткәрләре белән Чакырыгыз әле. элемтәгә кереп, Алла бирсә, ничек тә булса, менә безнең шундый мәсьәләләрне хәл итәсе бар дип, дөрестән дә яхшы тема булыр бу. Рәхмәт, Гөлназ. Инде форумның быелгы үзенчәлеге, гомумән яшьләр күп килдеме, Гөлназ? Менә безнең киләчәк яшьләр дибез бит инде, әйме? Иң мөһиме шул. Менә, Фаил, дөресен генә әйткәндә, татарча яза белә торган яшьләр, чит төбәкләр турында сүз бара инде монда. Сөйли белә торган. Сөйли белә торган яшьләр күп дип әйтмәс идем. Бар алар, Аллага шөкер, бар. Ләкин тагын да күбрәк булсыннар иде. Менә минем теләгем шул. Теге хәзер менә безнең соңгы бу үзгәртеп кору юлларыннан соң барлыкка килгән газетларыбызга 35 ел тулып килә, 35 яшь тулып килә. Һәм аларда менә теге төпле бер таяныч, бер йодрык яши әле. Әзрәк әзрәк аларга да яшьләр дә кушыла. Менә шул яшьләр күбрәк булсын иде. Менә соңгы елларда әйтәсе килә, менә Төмәннең Яңа газетасына сентябрь аенда үзенең 35 яшьлеген билгеләп үтте. Аннан соң киләсе елга, Алла бирсә, Удмуртиянең Яңарышы үзенең 35 еллыгын билгеләп үтә. Узган ел билгеләп үткән Өмет газетасы үзенең 5 еллыгын Ульяновскидагы. Быел билгеләп үтте шулай ук Самарадагы Бердәмлек газетасы 35 еллыгы. Менә хәзер менә безнең заманда төзелгән, ясалган, барлыкка килгән газеталар үзләренең 35 еллыкларын бәйрәм итә киләләр инде. Менә шулар кырыйда Нинди да кәеф белән бәйрәм итәләр алар бу үзләренең бәйрәмнәрен, Гөлназ? Әйбәт. Тиражлар, Тиражлар теге элеккеге язылучылар, еллардагы шикелле әбүнәчеләр. әллә нинди күп булмаса да, бар, Аллага шөкер. Менә шул иң күп тиражлы газеталарда мин әйтәсем килә, мин аны гел әйтәм, Ульяновскийның Өмет газетасы. Ул 5-6 мең тираж белән чыгып килә. Бу начар бүгенге вакыт өчен. Шәп, Теге шәп бу бик тә. Шәп бу Хәтта чөнки республиканың кайбер чаралары басмалары. шундыйрак, әйе. Әле кимрәк тә кайберләре. Әйе, әле кимрәк тә кайберләре. Ләкин теге электрон басмалар күбәйгән вакытта, или социаль челтәрләр күп эшләгән вакытта, менә шундый тираж белән чыгып килү начар түгел. Аллага шөкер. Һәм инде менә тиздән бәйрәм итәргә җыена ноябрь аенда 195 еллыгын Ульяновск өлкәсендәге Кулатка районының Күмәк көч газетасы. Менә андый юбилейларыбыз шактый булды быел. Аллага шөкер, димәк инде җан асрап кына калмый, ә ничектер гөрләтеп, матур итеп, аякларында нык басып торучы безнең матбугатларыбыз да бар, Бар, әйеме? бар Аллага шөкер. Җан асраучылар да бардыр инде, әйеме? Андыйлар да. Беләсеңме, менә кайсы бер матбугат ул инде шәхси басма булып чыккан. Кемдер, мәсәлән, Омскидагы Татар дөньясы газетасы, ул Тамир Алимбаевның ярдәме буенча чыгып килә торган газета, ул менә 20 елдан артык аны шәхси эшмәкәр чыгара. Әлбәттә, хөкүмәт бирү чыгарган газет белән аралары бар инде, аермасы бар. Менә мин чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә Нинен Ульяновск өлкәсенең хакимиятенә, губернаторына. Алар анда чыгып килүче чишмә тапшыруына да матди яктан ярдәм күрсәтәләр. Дәүләт ярдәме, өлкә ярдәме күрсәтелә һәм Өмет газетасына да. Ә инде кемнәрдер, әлбәттә, тартып сузып кына килүче газетләребез дә юк түгел. Гөлназ, барсы ничә журналист килде, ничә безнең каләмдәшебез килде монда? Безнең Ел саен ничә кирәк менә бу хәзер нисбәт? Ел саен шул бер күләмдә киләләр алар, әйбәт. 20 төбәктән 49 безнең журналистыбыз килде. Монда инде безнең бар телевидение эшләүчеләр дә, җирле телевидение үзләрендәге. Монда бар безнең газетада эшләүчеләр дә, бар безнең татарча социаль челтәрләр алып баручыларыбыз да. Гомумән менә шул татар журналистикасына блогерлар дип әйтәбез инде аларны, әйеме? Блогерлар дип әйтсәк тә була инде, әйе. Ләкин блогерлык, блогер ул журналистика микән, юк микән, мин анысын әйтә алмыйм. Ул уртасында тора бугай инде ничектер, әйеме? Ләкин бу журналистика белән кагылышлы кешеләребез җыелды. Әйе, коллегаларыбыз. Профессиональрак эшләсә инде бу инде журналист. Профессиональ журналистлар килде. Безнең хәзер азан вакыт, аннан соң дәвам итәчәкбез, яме? Әлбәттә. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Әшһәдү әллә илаһә илляллаһ. Әшһәдү әллә илаһә илляллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Хәйя алас-салах. Хәйя алас-салах. Хәйя алал-фалах. Хәйя алал-фалах. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Ла илаһә илляллаһ. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Замандаш. Дәвам итәбез, дуслар. Замандаш тапшыруы һәр чәршәмбе Болгар радиосы дулкыннарында. Исегезгә төшерәм, кемнәр безнең дулкыннарга яңа гына кушылган. Безнең бүгенге мөхтәрәм кунагыбыз Бөтендөнья татар конгрессы мәгълүмат массакүләм чаралар белән элемтә идарәсе җитәкчесе Гөлназ Фердинанд кызы Шәйхиева. Гөлназ, яни синең бит әле тагын язучы икәнлегеңне дә без радио тыңлаучыларыбызга әйтик. Алар беләләрдер дә инде, әле яңа гына тагын китабың табадан төшкән. Котлыйм әле шушы зур вакыйга белән журналист өчен, гомумән һәр кеше өчен дә зур вакыйга инде бу. Ну, шулай икән, Фаил, менә мин ел саен дип әйтим әле, юбилей саен үземнең шул китап чыгарып, язып, ничектер итог ясап барадыр идем. Әле быел уйлыйм. Мәйтәм, миңа быел тагын юбилей, мин китап язылмаган икән бит дигән уй башыма килде. Аннан соң әйтәм, кара әле, китап яңа гына чыкты бит. Мин уйлыйдыр идем, менә теге үз әсәрләреңне язып чыгару бер әйбер. Ә монда кеше турында язу икенче әйбер. Югыйсә мин бу 5 ел эчендә 3 китап нәшер иткәнмен икән. Машалла. Аның берсе Каян вакыт табасың син? Шуңа күрә безнең эфирга чак кына соңга калмадың инде. Әйе, төнне йокламасам языла бит ул, Фаил. Хәмдүнә апа Тимергалиева турында китабым чыккан, әйе бит. Машалла. Аннан соң Сафаровларның гаилә архивын барлаган Тамырлар дигән бер китабым чыккан, ие. Ә менә бу яңа гына табадан төшкәне Фатих Сәүбәнович Сибгатуллинга багышланды. Аның турындагы хатирәләр ул. Димәк, эшләсәң, табырга вакыт табырга була. Максат кирәк, Фаил, максат. Максат булса эшләргә була икән. Максат кирәк, эшеңне ярату кирәк, үз эшеңнең фанаты булырга кирәк. Безгә нәкъ менә шуның өчен дә инде сиңа монда Гөлназ сораулар килә радио тыңлаучыларыбыздан. Һәм безнең әле бу формат теге Россия төбәкләре генә түгел, монда чит илләрдән монда сораулар җибәргәннәр безнең тыңлаучыларыбыз. Төрле илләрдәге татар авазларының, татар журналистларының эшчәнлеге бик мөһим. Моны онытмаска иде. Кайнар сәламнәр белән Төркиядән Сәгыйть Хәйри юллаган сиңа. Сәгыйтькә сәлам күп итеп. Тагын бер Төркиядән килгән бит әле. Әйе, Болай дигән, Гөлназ ханым минем белән дә бик тулы әңгәмә оештырган иде. Ул үз эшен төгәл башкаручы киң кырлы шәхес. Ул Гөлназ ханым. Аңа уңышлар телим, исәнлек, саулык телим. Аллаһ Тәгалә аңа теш сызлавын бирмәсен. Фәнис Зыялы Сәгыйть Хәйридән сәлам. Әй, менә Болар икәүләшеп юллаган. Сәлам күп итеп. Әйе. Менә шундый безнең Безнең чит илдәге тапшыруларыбыз бар. Үзбәкстанда татарча радио тапшырулар чыгып килә. Без аларны да онытмыйбыз. Безнең Эстониядә татарча тапшыру чыгып килә. Фәүзия апа Хазиуллина алып бара. Аларны да онытмыйбыз. Радиодан инде бу? Радиода. Машалла, Берәр сәгатьлек тапшыру эшлиләр. Без алар белән элемтәдә. Шәп бит инде болай, Шәп, шәп, Аллага шөкер. Монда безнең үзара тәҗрибә уртаклашырга була, киләчәктә әле радио, телевидение. Әлбәттә. Менә бу өлкәдә безнең бит инде үзенә күрә Болгар радиосының да тәҗрибәсе бар, әйме. Безнең инде спорт өлкәсендә август аенда безнең волейбол ярышлары уза бит инде, әйме. Татар телле радиолар арасында быел үзенчәлекле, быел инде ул Россия күләмендә, Россия масштабында диярлек узды. Моны бергәләп тә оештырырга була бит моны, әйме. Әлбәттә. Бу форматка ничек карыйсың син? Фаил, мин шуны әйтәсем килә. Безнең җитәкчебез Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе, Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары Васил Гаязович Шәйхразиев. Ул менә безнең һәр башлангычны күтәреп ала торган җитәкче. Менә без аңа чын күңелдән рәхмәт әйтәм. Менә быелгы журналистлар форумында да без хәбәр дигән бәйгегә нәтиҗә ясадык. Бу Россия регионнарында чыгып килүче газета, журнал, радиоларда эшләүче журналистлар һәм андагы матбугат басмалар өчен дә булды. Менә шушы конкурста җиңеп чыкты, әлбәттә, шушы волейбол неен оештырган Сергач радиосы да. Әйе. Ул да хәбәр конкурсында җиңеп, премиягә лаек булды. Һәм әгәр дә без киңәшеп, бергәләп эшләсәк, без бу тәкъдимне хупларга бик риза. Дөрестән дә, форматларын үзгәртеп тә мөмкин бит инде, әйеме? Әлбәттә, Шәп була ул, әлбәттә. шәп. Әлбәттә. Һәм әле яшьләрне җәлеп итәргә дә менә дигән бер. Яшьләрне үзенә җәлеп күрә. итәргә дә, менә теге радиога игътибар иттерергә дә. Актив Гомумән, тормышны пропагандаларга, шулай бит? Әлбәттә. Сәламәт яшәү Әйе. рәвеше. Әлбәттә. Хәзер безнең илебез өчен, гомумән, һәр беребез өчен сәламәтлегебезне ныгыту өчен дә бу бик тә бик мөһим мөһим, чаралар, актуаль. әлбәттә. Әйе. Аны төрле-төрле волейбол гына түгел, башкасын да оештырып булган булар, я башка Әйе. спорт чараларында. Монысы инде аның уза, монысын шомартып җибәрергә. Монысы шомартырга, Моның уже яңасын башларга була. традициясе бар, тарихы бар моның. Әйе. Шулай бит инде. Әйе. Һәм моны дәвамын әйтергә кирәк. Әлбәттә, менә әгәр дә җитәкчелек тарафыннан уңай караш була икән, эшләргә рәхәтрәк. Журналистлар да менә бу юлы килгәндә дә чын күңелдән рәхмәт әйтеп кайттылар. Безнең Васил Гаязович, безнең вакыт ахырына якынлашып килә, мин сизәм. Журналист, үзем дә журналист, радиода эшләгән кеше буларак. 40 секунд калды, әйтим. 40 секунд калды. Хәзер төгәллим. Васил Гаязович безнең кайсы төбәккә генә барса да, газета редакциясенә кермичә киткәне юк. Радио булса, радиога бара, газета булса, газетага бара, телевидение булса, телевидениега. Ул менә безнең белән бергә кайнап яши торган җитәкче. Без дә аны чакырып калабыз шушы урынга. Әлбәттә, ул килер, Аллаһ боерса. Һәм без дә үзебездә аңа барыбыз да, әмма шушы темаларны менә шушы безнең бүген генә кузгалткан темаларны, да шулай ул алар белән таныш, барсы белән дә таныш, фикерләшергә була. Гөлназ, рәхмәт бик зур. Шушы эшеңдә йокламыйча язган китапларыңны укучылар күп булсын, эшләрең уң булсын, милләтебез гөрләп яшәсен, чәчәк атсын, эшләребез барысы да яхшы булсын дигән теләктә, уңышлар теләп үзеңә, коллективыңа сезнең белән саубуллашып торам. Рәхмәт бик зур, Фаил. Күрешкәнгә кадәр Болгар радиосы дулкыннарында, дуслар, безнең бүгенге мөхтәрәм кунагыбыз Бөтендөнья татар конгрессының мәгълүмат хезмәте һәм массакүләм мәгълүмат чаралары белән элемтә идарәсе җитәкчесе, китаплар авторы Гөлназ Фердинанд кызы Шәйхиева булды. Һәм инде без киләчәктә шушы урында, шушы вакытта иншалла сезнең белән янә дә Замандаш тапшыруында күрешербез. Без заманны яхшыга үзгәртүчеләрдән. Болгар радиосында реклама. Болгар радиосы тыңлаучылары өчен елның төп музыкаль вакыйгасы 13 декабрь Пирамида. Болгар радиосының 13 милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Ел вакыйгасыннан син дә читтә калма. Билетлар кассаларда һәм Кассир.ру сайтында. ООО Кассир.ру, национальный билетный оператор. Казан, Толстой урамы, 1 йорт. ОГРН 118 784 718 95 84. 2025 ел. Яшь чикләве 6+. Болгар радиосы реклама хезмәте телефоны 570 50 95. Кайнар хит, кайнар хит, кайнар хит. Зәринә Хәсәншина, Моңайма, дускаем. Җыр ошый икән, Болгар радиосының ВКонтактедагы рәсми төркеменә кереп тавыш юллый аласыз.